Көзләп кенә шишмәнең агып сыккан ерләре күренә. Моны тишектән сыга. Моны тишектән сыга. И вот. В центре моны тишектән сыга. Ул кайдандыр тау астынан килә. Монда кар һыулары. Тоже монан тау буеннан сыккан шишмәләр күптер инде ул. И ананда еще бер шишмә. Монда харкып сыгып ята. Мына тагын берәү харкып сыгып ята. Югалттым да куйдым. Мына. Үзебезнең Башкортстан табигаты газина инде ул.